Исәнмесе сеферда яңалыклар чыгарылышы студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбер темалар турында. Татарстанда язгы чакырылыш башланды. Хәрби хезмәткә чакыру компаниясы ничек уза һәм күпме шәһәрдәшебез хезмәт итәчәк? Лилия Гатина материалында. Ок иде саргылт төслегә әйләнде. Яршалыга офис кәгазьләренең яңа партиясын кайтардылар. Татарстанда язгы чакырылыш кампаниясы башланды. Оборона министрлыгының башлангыч исемлегендә быел чаллыдан 300-дән артык кеше исәпләнә. Булачак солдатлар медицина комиссиясы уза һәм нинди хәрби частька эләгергә теләүләре турында фикер алыша. Лилия Гатина дәвам итә. Григорий Чугуновка 18 яшь, егет электромонтер һөнәре буенча Яршалы политехника клиентында соңгы курста укый. Григорий армиядә хезмәт итүне чын иратның бурычы дип саный. На службу я решил пойти, потому что как-никак это будет что рассказать, жизненный опыт. Есть желание, конечно, попасть в десантные войска. Почему именно туда? Ну, как-никак элитные войска, у меня категория позволяет. Армиядан соң Григорий башка һөнәр буенча эшләргә җыена, әмма тагын бер хәрби хезмәткә чакырылучы Даниил Батаев бәлки үз тормышын Россиянең кораллы көчләре белән бәйләр. Все друзья служат, и тоже хочется уж. Ну и год не такой большой срок. Ну, если понравится, думал по контракту остаться просто и все. Чаллы егетләре төрле гаскәрләргә озатыла. Кемдер Кара диңгезгә хәрби диңгез флотына, кемдер Еш Каралада ракета дивизиясендә хезмәт итәчәк. Кайберләре президент полкына яки автомобиль гаскәрләренә юл тотачак. Сайлау мөмкинлеге зур. Планирую в научную роту идти. С чем связано подобное решение? Ну, мне как бы предложили, и перспективы хорошие в дальнейшем. Хезмәткә контрактчыларны да алалар әйтик, Чаллыдан 10 кеше хезмәткә киткән инде, тагын 10-сы китәргә әзерләнә. Шулай контракт хезмәте өчен яше буенча туры килми торган ирләр белән дә эш алып барыла. Әмма барысы да хезмәт итәргә теләми. Шуңа күрә хәрби комиссариат армиядан качучылар белән актив көрәшә. Продолжаем работу с уклонистами. По итогам осеннего призыва мы отправили более 15 материалов в прокуратуру и Следственный комитет. По одному уже возбуждено уголовное дело, по остальным идут пока проверки. Поэтому я обращаюсь и к родителям призывников, своим призывников, все-таки исполнять свой конституционный долг и не ждать повестки в суд. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Селектор киңәшмәсендә Россия оборона министры Сергей Шойгу ассызыклаганча хәрби хезмәткә чакырылучылар кайнар нокталарга җибәрелмәячәк. Моннан тыш армиядә эпидемиягә каршы чаралар да дәвам итә. Шуңа күрә булачак солдатлар үз сәламәтлекләре өчен борчылмаска мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Башка темаларга килгәндә, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 260 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 28-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә 30 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 104 кеше һәм Чаллыда 14 кеше. Шулай итеп 6 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 138835 очрагы билгеле. Аларның 131551 терелгән, 594-се узган тәүлектә. Ок иде саргылт төслегә әйләнде. Яршалыга офис кәгазьләренең яңа партиясын кайтардылар. Исегезгә төшерәбез, элек без товарга кытлык турында хәбәр иткән идек. Финляндия Россиягә кәгазь агарту өчен химик компонент китерүдән туктады. Килеп туган хәлдән ничек чыгу юллары турында хәбәрчебез сөйләячәк. Элегрәк ок офис кәгазенә зур ихтыяҗ барлыкка килде. Шуңа бәйле рәвештә сатучылар чикләүләр кертте һәм бер кулга 3 төргәклек күбрәк кәгазь бирелмәде. Хәзер бу чикләүләр бетерелде. Чаллыга Ленинград өлкәсендә җитештерелә торган офис кәгазьләренең яңа партиясы кайтты. Ул элеккеге кебек үк ак түгел, ләкин аның каравы ул күпкә экологик яктан чиста һәм бәясе буенча аналыкларныкыннан 2 тапкыр арзанрак санала. Вот лист эко-бумаги. И я приготовила для вас здесь вот лист обычной белой бумаги. Вот. Да, они, конечно, отличаются, но цвет ее не серый, как вот мы привыкли. Помните, пищая бумага была такого серого оттенка, да? Вот. А в данном случае эко-бумага, она более такого приятного кремового оттенка. Цвет слоновой кости мы ее называем так в рабочем порядке. Офис кәгазе партиясын күп кенә канцелярия кибетләренә таратканнар инде, сатып алучылар әлегә аны кызыксынып өйрәнә һәм аңа күчәргә әзерләр. Искала бумагу, потому что в последнее время мы испытывали острый дефицит ее. Нигде ее практически не было. И в некоторых магазинах цена достигала даже 2000.
Когда не было бумаги, приходилось печатать и на черновиках. Вот, поэтому, в принципе, можно ее попробовать. Закончилась бумага. Как раз вот пришла покупать бумагу. Так что будем переходить. Посмотрим по качеству. И будем использовать только экологическую бумагу. Сыйфаты буенча ул үзенең элеккеге ак төстәгесеннән калышмый. Моның өчен Чолтова телеканалының төшерү төркеме тест үткәрде. Офис кагазында текст яхшы күренә, хәрефләр буялмаган, чиста. Пәнҗешәмбе көне тагын 2200 төргәк товар кайтарылыр дип планлаштырыла. Шулай ук ул киләсе атнада да кайтыр дип көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Уңайлы, тиз һәм барысы да бер урында. Яршалының 7-нче санлы шифаханәсе территориясында рентген компьютер томографиясы комплексы эшли башлады. Амбулатор томографияны үткәрү проекты Барсмед диагностика үзәге белән хезмәттәшлек кысаларында старт алды. Яңа томограф ничек эшли һәм шәһәрдәшләребезне нинди ташламалар көтә? Тулырак киләсе материалыбызда. Мобиль комплекс барлык заманча таләпләргә туры килә. Ул җилләтү системасы, җылыту һәм кондиционер, рентген, өзлексез электр белән тәэмин итү системалары белән тәэмин ителгән. Хәзерге вакытта компьютер томографиясының мобиль комплексы беренче пациентларны кабул итәргә әзер. Передвижной комплекс мультиспиральной рентгеновско-компьютерной томографии расположен на базе полуприцепа. Внутри установлено высокоточное современное оборудование, позволяющее диагностировать патологии головного мозга, органов грудной клетки, лор-органов брюшной полости, и также диагностика травм с минимальной лучевой нагрузкой. Описание делают ведущие врачи города Казани, именно диагностический центр Барсмед. Элек рентген компьютер томографиясы күчмә комплексы Алабуга шәһәренең шулай ук Кукмара районының дәвалау оешмаларында эшләгән. Хәзер ул Яршаллыда Яшьлек проспекты 13 адресы буенча урнашкан. Искәртеп узабыз, 2022 елның апрель ахырына кадәр акция гамәлдә. Тәннең теләсә кайсы өлешенә томография үткәрү нибары 1900 сум. Толырак мәгълүмат 8800 562 17 телефоны буенча. Ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә изге Рамазан айының 6-нчы көне сәхәр ашау төнге 2 сәгать 26 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 20 минутка туры килә. Рамазан айының 1-нче 10 көне ул рәхмәтләр иңү көннәре булып санала. 2-нче 10 көне Аллаһы Тәгаләнең ярылкавына ирешү һәм соңгы 10 көне җәһәннәмнән котылу көннәре булып исәпләнә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Стройэкспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ «Экспо Кама». Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.